Әлхәмдүлилләһи раббил аламин ва салату ва саламу аля набина Мухаммад ва аля алихи ва сахби әҗмәгыйн. Әмма бәгъд, барча мактау һәм сәнәләр безне юктан бар кылучы, безгә төрледән төрле ризыклар биреп торучы Раббыбыз Аллаһы Тәгаләгә генә тиешле, безгә шушы ислам динен өйрәткән, аңлатып калдырган сөекле Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва рухына барча салават шәрифләр барып ирешсә иде. Менә бу дөньяда яшәгәндә һәрбер кеше инде өметләнә, әйбәт, бәхетле яшәрмен дип, җәннәтле булырмын дип инде без инде иман әһелләре булгач, без инде һәрберебез дә инде өметләнә җәннәтле булырга, бу дөньяда да бәхет, сәгадәттә яшәргә. Әмма менә шушы өмет дигәндә без өмет белән хыялны әзрәк кенә бутап җибәрәбез. Чөнки өмет ул булырга тиеш нәрсә белән? Сәбәпләр белән. Хыял ул хыяллану. Менә әгәр дә хыялланабыз икән, яхшы тормышта, зуранда керемле эшкә керергә, керемле сәүдәне булдырырга, әгәр дә без сәбәп кылмыйбыз икән, халәтебезне үзгәртмибез икән, ул хыял гына булып кала. Ә өмет, мәсәлән, син шул заводта эшләп йөрисең икән 15 меңгә һәм өметләнәсең инде 30 мең, анда 40 мең, 50 мең зарплата алам, байым дип. Бу өмет булмый, бу хыял була. Ни өчен? Чөнки өметләнәсең икән син шушы эштә 30-40 күбрәк керем алам дип. Әмма бер нәрсә дә үзгәртмисең икән, шу рядовой рабочий диек инде, русча әйтсәк инде, гади эшче булып йөрисең икән. Әмма анда карьера баскычы буенча күр менергә омтылмыйсың икән, бер нәрсәне дә үзгәртмисең икән, бу өмет булмый, бу хыял була. Әгәр дә без шул ук бер үк состояниедә диек, бер үк урында булып, ниндидер зур анда баскычларга ирешәсебез килә икән, бутамыйк, бу хыял була, бу өмет түгел. Шуңа күрә, әгәр дә без чынлап торып күп акча эшләргә телибез икән, карьера баскычына менергә, безнең шушы хакыйкый өмет булсын өчен без сәбәбенә керешергә тиешбез. Шушы максатка алып бара торган. Менә шул вакытта дөрес өмет була. Ә менә бер нәрсә эшләмичә, шул ук эштә эшләп йөрү, нинди байрак хыялланабыз икән, яки авыртабыз икән, өметләнәбез инде дәваланырга. Әмма физкультура белән дә шөгыльләнмибез инде, нинди дәвалый торган үләннәр дә эчмибез икән, дару да кулланмыйбыз икән, инде бу өмет булмый, бу хыял гына. Чөнки динебез өйрәтә, өмет булырга тиеш ниндидер билгеле бер адымнар куллануда. Дөнья, менә дини мәсьәләгә килгәндә, дөньяви мәсьәләне аңлаганбыздыр. Нәрсә генә үзгәртергә теләсәң дә, эшләргә кирәк, сәбәп кылырга кирәк. Сәбәпсезгә нәрсә өметләнү ул акылсызлык, ул хыял. Әгәр дә без шулай ук җәннәткә керергә дип хыялланабыз икән, әмма җәннәткә алып бара торган гамәлләр кулланмыйбыз икән, бу хыял гына була, бу өмет түгел. Бу өметтән берни файда да булмый. Чөнки менә Коръәнгә дә карасак, әгәр дә сез өметләнәсез икән ди Аллаһның рәхмәтенә, җәннәткә керергә. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Гамәлләр кылыгыз ди. Эшләгез ди. Иннәлләзина аману Дөреслектә кемнәр иман китерде ди? Вәлләзина һаҗару ди. Кемнәр ди? Һиҗрәт кылды ди. Вәҗаһаду фи сәбилилләһ. Кем Аллаһ юлында ди, тырышты ди, көрәште ди. Улайка ярҗуна рахматаллаһи валлаһу гафурur рахим. Менә шулар ди Аллаһтан ди Аллаһның рәхмәтен өмет итәләр ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә гафу итер, кичерер дип Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешеп җәннәтле булуны өмет итәләр ди. Валлаһу гафурur рахим һәм Аллаһ Тәгалә рәхимле гафу итүче ди. Карагыз. Әгәр дә без Аллаһның рәхмәтен өмет итәбез икән, Аллаһ безнең гөнаһларыбызны ярлыклар, кичерер, гафу итер, җәннәтне илтер дип Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Иман китерү ди. Иннәлләзин дөреслектә иман китерүчеләр ди. Ягъни иман китерергә кирәк икән әле. Без өмет итәбез икән җәннәтне, сорау бирик. Үзебезгә сорау биргән бармы? Нәрсә соң ул иман? Менә иман, иман дип сөйлиләр, шулай бит инде. Хәзрәтләр, абыстайлар укыйлар, җәннәткә керер өчен иманлы. Менә өмет итәбез икән. Бездә әз булса да өмет бар. Хыял түгел, өмет бар икән, җәннәткә керергә, бәхет, сәгадәттә яшәргә бу дөньяда да, ахирәттә дә. Нәрсә соң ул иман? Иманның нинди әркәннәре, нигезләре бар? Иманны нинди гамәлләр боза? Кызыксынган сорау биргән бармы? Әгәр дә без өметләнәбез икән, чынлап торып җәннәткә керергә. Вәлләзина һаҗару ди хиҗрәт кылсалар ди. Нәрсә ул хиҗрәт? Кайчан кылына? Кирәкме ул кылырга? Нәрсә соң гомумән? Вәҗәһәду фи сәбил Аллаһ юлында көрәшүче кемнәр ул Аллаһ юлында көрәшүчеләр, тырышучылар? Менә без Аллаһ юлында үз нәфесебез белән көрәшәбезме? Нәфесебез ялкаулана, намаз укыйсы килми, әмма без көрәшәбезме нәфесебез белән намаз укырга? Чөнки намаз җәннәт ачкычы. Әгәр дә җәннәтне өмет итәбез икән, нәфесне җиңергә Көрәшәбезме? Нәфесебез белән, шәһвәтләр белән көрәш алып барабызмы? Саранлык белән көрәшәбезме без? Менә бар безнең малыбыз. Нәфес бит инде саран, шулай бит. Аның бирәсе килми Аллаһ юлында, үзе өчен тотасы килә. Мәңгелек тормыш өчен нәфесен бирәсе килми. Без көрәшәбезме нәфесебез белән? Бирергә Аллаһ юлында. Нәфес ялкау, аның укыйсы килми. Әмма без нәфесебез белән көрәшәбезме? Ниндидер булса яңа файда алырга, яңа гыйлем алырга, Аллаһның хәрефләрен танырга, хәләлне хәрамнан аерырга көрәшәбезме? Әгәр дә бер нәрсә дә эшләмибез икән, иман турында да белмибез, хәләлне хәрамнан да аермыйбыз, нәфесебез белән дә көрәшмибез икән изгелек кылырга, әмма ничек шуннан соң инде җәннәтне өмет итеп була? Хыяллану гына була. Озын сүзнең кыскасы, әгәр дә без чынлап торып Аллаһның рәхмәтенә, җәннәтенә керергә өмет итәбез икән, менә бу хакыйкый дөрес өмет булсын өчен безгә сәбәбенә керешергә кирәк. Алайса ул хыял гына булып кала. Тагын бер кабатлыйм, аңлар өчен инде шул ук бер үк эштә эшләп, берничек тә, әгәр дә шушы эштә эшләп байый алмаганбыз икән, финансовый хәлебезне яхшы якка үзгәртә алмаганбыз икән инде, шушында ук эшләп, шушында ук йөреп, без бит берничек тә, димәк, байый да алмыйбыз, хәлебезне дә үзгәртә алмыйбыз. Ничек инде шунда эшләп тагын өметләнеп була? Бу хыял гына була. Өметләнәсең икән, сәбәбенә керешергә кирәк, халәтне үзгәртергә кирәк. Әгәр дә шушы уку йортында бер гыйлем бирмәделәр икән, ала алмадың икән инде. Нинди файдасын өметләнеп йөрергә, миннән берәр галим чыга дип, укымышлы кеше чыга дип. Яки сиңа уку методын үзгәртергә кирәк, яки уку йортын үзгәртергә кирәк, яки укытучыларны үзгәртергә кирәк. Әмма бер урында гына торып нәрсәләр өмет итү, бу бит инде акылсызлык. Шуңа күрә әгәр дә без җәннәтле булырга, бу дөньяда да, ахирәттә дә уңышка ирешергә, бәхет сәдәткә ирешергә өмет итсәк, шушы өметебезне раслый торган сәбәпләргә керешергә кирәк. Аллаһ субхану ва тааля барчабызга да шушы сәбәпләрне, юлларны табып, дөрес юллардан барып, Аллаһның җәннәтен өмет итеп, шушы җәннәткә алып бара торган гыйлемне, гамәлләрне өйрәнеп, кулланып яшәргә Аллаһ Тәгалә һидәят, тәүфик бирсен. Субханак Аллаһ бихамдик, ашһаду илля ва астагфирука ва атубу илейк. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول